الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام، كما جاء في الأخبار أن الجمعة حج المساكين سيد الأيام. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام، ونشهد أن محمدًا عبد ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه برارة الكرام، خصوصًا على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، بتن مقتولر حمد سندر بزن يطن بارقلش بزن تربية لبترش بزجا سلامة لكلر نعمة لر بايقلر بيربترش الله سبحانه وتعالى جا بتن شكرنا لر رحمة لر بزبو صيد إن شاء الله حمد عنو خاكل شس حق حبيبي بزن طوري الغيرة تبقلرغان إن كوركم ورناك أهل بلغان بي عمبر بز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جا كونلر بزنن إن تور لرن شقان صلوات شريف لرز بو صيد حمد سزجا محترم دين قدشترم الله تعالى'nın rahmeti, selamı, hem bereketi olsaydı. Hem indi sizni İslam dininin kürkem selam bilen selamlayayım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İndi bugünkü vaazımızda inşallah Allah Teala'ya tevekkül kılıtırında silip gider biz inşallah. Çünkü indi bugünkü günde ne bu tevekkül kılı meselesi ol, miyak olsa indi Müslümanlara bir ciddi bitmi. Çünkü indi ne bu dünyada yaşayan da indi her kişi uzun size mesela min bitnersege kişim jita deyip min bir kimge de muhtaç tugul deyip uzun şu ayıp indi his ite hem indi eğer de kişi bilen birer indi problemi gelip çıksa yani bir ağırlık gelse kişige ol indi qaya barırga kimge müracaat eterge kimden yerdem sorarga ikenin unuta başlay anlamı başlay indi imanlı kişinin mesela qarasaq musliman kişinin qarasaq anı xalata başqaşa Халаты башка шешин ки аның Аллаһ Таала белән илимтәсе нык булганга күрә, ул үзенең теге җаны тәне белән Аллаһ Тааланы туя һәм сизеп тора. Аның ярдәмен өмет итә. Нәбу дине бездә инде ислам динендә тәвәккәллек дип атала. Тәвәккәллек дип атала. Ягъни эшләрне тулысынча Аллаһ Тааләгә тапшыру һәм нәтиҗәсен аннан, ягъни Аллаһ Тааладан өмет итү. Нәбу тәвәккәллек дип атала. Ягъни дине без Ғалимнәр әйтүнчә, мәсәлән, Имам Ахмад әйтүнчә, бу тәвәккәллек ул гыйбадәтнең бер төре булып тора. Чөнки аны тел белән дә, ягъни сүз белән, гамәл белән дә беренче тә күрсәтеп булмый. Ул йөрәк гамәле. Кеше йөрәге белән Аллаһ Тәләгә тапшыра. Аннан ярдәмен өмет итә һәм нәтиҗәсен Аллаһ Тәләнең генә өмет итә, әлбәттә. Бу тәвәккәллек дип атала. Ә мин дә Аллаһка тәвәккәл кылучы кеше, ул эшләрнең ахыры нәрсә белән тамамланган карамастан, ягъни эшнең нинди нәтиҗәсе булуына карамастан, ул моның белән канәгатьлек белдерә, ризалык белдерә. Яни хәтта үзенең максатына ирешмәсә дә, ул зарланмый. Зарланмый. Аллаһ Таала, чөнки Аллаһ Таала Коръан Кәримдә әйтә: "Астагъид биллаһ ва аса ан такраху шайан ва хуа хайрун лакум". Яни сезнең өчен, яни сез нәрсәндә булса, яратмаска мөмкин, ләкин шулай бердә сезнең өчен яхшылык булырга мөмкин. Ва аса ан тухиббу шайан ва хуа шаррун лакум. Сез нәрсәне булса яратырга мөмкин, ләкин шулай бердә сезнең өчен начарлык, зарар булырга мөмкин. Валлаһу яъләму ва антум ла таъләмун. Аллаһ Таала белүче, ә сез исә белмисез дә Аллаһ Таала. Ягъни Аллаһ Таала белә безнең өчен нәрсә хәерле, нәрсә яхшы, нәрсә файдалы икән Аллаһ Таала белеп тора. Шуңа күрә монда инде әлбәттә бу бездән тормый, ягъни без кайбер әйберләр безгә инде теге матур итеп күренә, яхшы итеп күренә, ләкин аның теге зарары булырга мөмкин. Шуңа күрә инде бөтен эшләребездә Аллаһ Таала безгә яхшылык тели, үзенең хикмәте белән безгә иң яхшысын гына бирәчәк иншаллаһ. Ә инде бер галим, Бишр Әл-Хафи исемле, ул инде әйтүнчә, күп кешеләр ди
мин Аллах тәгә тапшырдым дип әйтә. Мин Аллах тәгә тәвәккәл кылдым дип әйтә. Ләкин дөреслектә алар ялганлы иде. Чөнки алар тулысынча Аллах тәгә тапшырса иде, алар Аллах тәгәнең һәр эшләгән әйберенә риза булырлар иде. Көпчелек без инде зарланабыз, мәсәлән, ничен шулай булды дип, ничен тегеләй булды дип, инде тәвәккәл кылабыз дип әйтсәк тә, инде нинди булса зар бар, яни зарланабыз бар бар теге ул кешенең сыйфаты шундый. Ләкин моннан ярак булырга кирәк, әлбәттә. Икенче бер хадистә Пәйгамбәр сәллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән: "Кемдә кем иң хөрмәтле кеше буласы килсә, ди, Аллаһтан курыксын" ди. "Кемдә кем иң кешле кеше буласы килсә, ди, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылсын" ди, Аллаһ Тәгаләгә тапшырсын ди. Яни иң хөрмәтле кеше Аллаһ Тәгаләдән куркучы, ә иң кешле кеше кем инде? Аллаһка эшләрен тапшыручы ди Пәйгамбәр сәллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ә менде монда инде әйтергә кирәк, нәбу тәвәккәл кылуның ике ысулы бар, ике, яни Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылучы кеше ике сыйфатка ия булырга тиеш. Ике сыйфатка. Беренчесе тәвәккәл кылучы кеше максатына ирешер өчен үзеннән булган бөтен сәбәпләрен дә кылырга тиеш. Яни бөтен торышлыкны күрсәтергә тиеш. Чөнки инде Аллаһка дөрес тәвәккәл кылу һәр вакытта да сәбәп кылу, көч түгү, торышлык күрсәтү. Чөнки кайбер инде кешеләр Аллаһка тәвәккәл кылуны ул, мәсәлән, инде көне буе дуа кылып утыру гына дип аңлый. Бу ялгыш фикер. Чөнки көне буе дуа кылып утырсаң гына бу бер хыял була. Чөнки инде бер риваят бар, Умар радиллаһу анһудан инде бер урынга килеп, күрә теге бер кешеләрне инде алар инде садакага гына яши. Һәм алардан сорый, яңа артык тырышлык күрсәтмиләр инде. Уларга килеп сорый, сез кем ди? Без ди Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылучылар ди. Сез ялганлыйсыз ди. Әгәр дә сез Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылсагыз ди, сез барып игенгә ярма утыртып, аның теге үстереп, Аллаһ Тәгаләдән менә бу уңышны Аллаһ Тәгаләдән көтәр идегез ди. Яни теге болай гына утырып кына нинди булса, яни кәсеп итмичә, Аллаһ Тәгаләдән дуа сорап, ризык сорап, ул инде дөрестән дә хыяллану гына була. Шуңа күрә инде әлбәттә тырышлык күрсәтү кирәк беренчедән. Тырышлык күрсәтү һәм менә бу турыда Пәйгамбәр сәллаллаһу алейһи ва сәлләм әгәр дә сез ди тиешле рәвештә Аллаһ Тәгаләгә тапшырсагыз ди, тиешле рәвештә тәвәккәл кылсагыз ди, Аллаһ Тәгалә кошларга ризык биргән шикелле сезгә дә ризык бирер иде ди. Чөнки кошлар иртә белән ач карыны белән чыгып китә оясыннан, кичтән тук ризык белән тукланган килеш кайта. Яни кошлар да ризыкны Аллаһ Тәгаләдән өмет итә, ләкин шул ук вакытта ул тырышып күрсәтә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръан Кәримдә әйтә: "Стаъиз биллаһ, вә мә йәттәкилләһ яҗәл лаһу мәхраҗа". Кем ди тақвалык күрсәтеп Аллаһ Тәгаләдән курыкса, Аллаһ Тәгалә аңа бөтен авырлыклардан чыгу ярын күрсәтә. "Ва йарзукху мин хайсу ла яхтасиб", көтмәгән җирдән ризык бирә. "Ва мә йәтәвәккәл аляллаһ фа хуа хасбу", ди. Кем ди Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кыла, ул аңа җитә дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Яни тәвәккәлек ул әлбәттә тақвалык белән дә бәйле. Яни тақвалык ул Аллаһ Тәгаләдән курку, Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәү һәм тыйылганнан тыйылып яшәү һәм инде тәвәккәл кылу эшләрне Аллаһ Тәгаләгә тапшыру. Һәм дә Аллаһ Тәгалә башка әйтә: "Я йохәлләдина аману таккуллаһа хакка тукатиһ". Аллаһ Тәгаләне тиешле дәрәҗәдә куркыгыз. "Вәлә тәмутунна илля ва антум муслимун" ди Аллаһ Тәгалә. Һәм мусламан булмыйча бу дөньядан китмәгез ди. Яни монда бәйләнеш күрәбез. Тақвалык белән тақвалык булып яшәсәң, мусламан булып китәрсең дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Яни тақвал булып яшәү нәрсә? Ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәү, тыйылганнан тыйылып яшәү, хәләлне хәләл итеп, харамны харам итеп күрү. Ә инде нәтиҗәсе нинди? Мусламан булып китү. Мусламан булып китү. Яни син тырышлык күрсәтеп, нәбу дәрәҗәгә ирешәсең, мусламан булып китәсең. Менә аның шундый бәйләнеше. Әгәр дә син теге гамәл кылмыйча гына, әй Аллаһ Тәгалә гафу итәр дип яшәсәң, моның бернинди гарантия да юк, син бу дөньядан мусламан булып китәрсең. Чөнки бу мусламан булып китү ул үзе дә бер Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып тора. Яни иманлы булып китү. Моннан да бәхетлерәк кеше юк, иманлы булып киткәндән иманлы булып киткән бәндәдән дә бәхетлерәк кеше юктыр дип әйтәм. Менә инде Анас ибн Малик, кайтабыз инде шул сәбәп кылуга. Анас ибн Малик радиллаһу анху риваят иткән җиткәнчә бер сахаба Пәйгамбәр зыйна килә дә һәм сорый ди: "Я Расулуллаһ, мин ди диемне бәйләп Аллаһ Тәгаләгә тапшырыйммы, яисә инде бәйләмичә Аллаһ Тәгаләгә тапшырыйммы" дип әйтә. Һәм Пәйгамбәр сәллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Диемне бәйлә һәм Аллаһ Тәгаләгә тапшыр" ди. Яни ул барыбер күрсәтә сәбәп кыл башта ди. Сәбәп кыл. Башка бер хадистә килә:
Кешле мөмин мусламан, заиф мөмин мусламанга караганда хайрлырак ди. Ләкин икесендә дә яхшы нәрсә бар, икесендә иманлы булганга күрә. Һәм инде иманлы булганга күрә икесендә дә яхшылык бар ди. Дәвамында әйтә, үзеңә файда китерүче нәрсәгә умтыл һәм Аллаһ Тәаләдән ярдәм сора. Заифлык күрсәтмә. Әгәр дә сиңа бер нәрсә килсә икән, берәр кайгы килсә икән, мин шулай эшләгән булсам, булай булыр дип әйтмә. Һәм бу Аллаһ Тәаләнең тәкъдире һәм ул үзе теләгән нәрсәне эшләде дип әйт. Чөнки дөрестән дә шулай эшләгән булсам иде дип, ул шайтан вәсвәсәсенә юл аша. Ягъни бөтен эшләребез Аллаһ Тәаләнең тәкъдире буенча безнең белән була бу дөньяда. Аллаһ Тәаләнең язганнан башка бер нәрсә дә булып чыкмый безнең белән. Әгәр дә бөтен кеше безгә җыелып зарар китергә теләсә дә, алар язганнан артык зарар китерә алмас. Һәм киресенчә, әгәр дә бөтен кеше безгә файда китереп, файда китерү нияте белән җыелса да, алар нәфсе файданы Аллаһ Тәаләнең язганнан артык бирә алмас. Шуңа күрә бу әлбәттә тәвәккәллек мәсьәләсе, тәкъдир мәсьәләсе белән дә бәйле, чөнки тәкъдир мәсьәләсе ул иманның бер нигезе булып тора. Аллаһ Тәаләнең безгә нәрсә тәкъдир кылды, шусы безнең белән була. Ләкин безнең әлбәттә ихтияр кеше бар, ягъни Аллаһ Тәаләнең каршында без инде менә Аллаһ Тәаләнең шулай тәкъдир кылды дип аклана алмабыз, чөнки безнең ихтиярлы кеше бар. Ихтияр кеше бар, менә бу ихтияр кеше өчен без Аллаһ Тәаләнең каршында җавап бирәчәкбез. Икенче сәбәп, икенче сыйфат инде, икенче сыйфат ул тәвәккәл кылучы менә бу сыйфатка ия булырга тиеш әлбәттә. Ягъни беренчесе үзеннән килгәнне эшләү, икенчесе нәтиҗәне Аллаһ Тәаләдән өмет итү. Ягъни сәбәптән түгел, ә Аллаһ Тәаләдән өмет итү. Чөнки дәреслектә кеше максатына ирешү өчен күпме теге нихәтле генә сәбәп кылсын, күпме генә тырышлык күрсәтсен, аның уңышка ирешүе Аллаһ Тәаләдән белән бәйле. Аллаһ Тәаләдән белән бәйле. Шуңа күрә мусламан кешесе сәбәпкә түгел, ә Аллаһ Тәаләгә таянырга ярдәмне аннан өмет итәргә тиеш. Чөнки тәвәккәл кулда менә бу икесен берләштерү, сәбәп кылу һәм нәтиҗәсен Аллаһ Тәаләдән өмет итү бу таләп ителә. Тәвәккәл кулның шарты булып тора. Чөнки һәр вакытта да уңышка ирешүне без инде сәбәптән түгел, ә Аллаһ Тәаләдән өмет итәргә кирәклеген ислам тарихындагы вакыйгалар бик яхшы күрсәтә. Мәсәлән, инде бер шундый сугыш булган мусульманнар белән мөшриклар арасында Хунайн дигән сугышы, Аллаһ Тәаләнең бу сугышны инде Тәүбә сүрәсенең 25-нче аятында искә ала. Мусульманнарның шул вакытта саны күбрәк иде. Ягъни мусульманнар 12 мең тирәсе, мөшриклар 4 мең тирәсе, һәм инде мусульманнар инде менә без бүген җиңәрбез дип безнең күп санлы булуына күрә, без бүген җиңәрбез дип шундый фикер килде аларга. Ягъни алар Аллаһ Тәаләгә түгел, үзенең күп санлы булуына өмет иттеләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәалә аларны сынады. Менә бу сугыш вакытында, сугыш кырыннан аларның күңеленә курку хисе кирип, мусульманнар күпчелеге сугыш кырыннан ягъни китеп барды. Пәйгамбәр сәлем үзе генә беренче сахаба белән генә калды. Ягъни ялгызы калды. Һәм инде Аллаһ Тәаләнең барыбер үзенең рәхмәте белән мусульманнарны ярдәм итте барыбер инде. Ягъни фәрештәләр җибәреп шул мусульманнарның курку хисе басылып, алар инде кире кайттылар да, һәм инде Аллаһ Тәаләнең рәхмәте белән җиңделәр. Ягъни алар бу вакыйгада нәрсә аңлыйбыз? Мусульманнар Аллаһ Тәаләгә түгел, ә сәбәпкә таяндылар. Үзенең күп санлы булуына таяндылар. Шуңа күрә менә бу вакыйга бик яхшы күрсәтә аны. Икенче мәсьәлә, икенче вакыйга ул инде Ибраһим алейхиссәләм белән. Ибраһим алейхиссәләм белән Намрут патша инде бөтен халыкны җыеп ут яктылар. Һәм менә бу Ибраһим алейхиссәләмне шул утка ташламакчы иделәр. Ибраһим алейхиссәләм шул утка инде аны ыргыттылар инде һәм ул утка ачкан вакытта Джабраил алейхиссәләм янына килә. Джабраил алейхиссәләм янына килә дә һәм әйтә дә, сиңа ярдәм кирәкме дип, менә бу әгәр дә син әмер итсәң дә мин ике тауны кушып бу халыкны юк итәрмен дип әйткән. Ибраһим алейхиссәләм әйтә, Аллаһ Тәаләне мин күрәме дип сораган. Джабраил алейхиссәләм әйтә, әйе ди. Һәм икенче сорау бирә, Аллаһ Тәаләне мин ишетәме дип, Джабраил алейхиссәләм әйе ди. Һәм Ибраһим алейхиссәләм тагын сорый, Джабраил алейхиссәләмнән инде Аллаһ Тәаләне минем халәтемне беләме дип, Джабраил алейхиссәләм әйе ди. Аллаһ Тәаләне, алайса инде Аллаһ Тәаләне миңа җитә дип, хәсбуналлаһи ва ниъмәл вакил ди. Ягъни Аллаһ Тәаләне миңа җитә. Һәм инде мин Аллаһ Тәаләгә тәвәккәл кылам һәм нинди
яхшы ярдәмче ул Аллаһ Таала дип әйтә. Һәм менә бу ут аның өчен бер салкын бакча була. Менә бу тәвәккәллек нәтиҗәсендә. Икенче мәсьәлә, икенче вакыйга ул инде Ибраһим алейхиссалам үзенең хатынын Хаҗар анабызны инде шулай ук инде бер шүлдә калдыра Мәккә җирлегендә һәм инде китеп бара. Хаҗар анабыз анасыры син безне калдырасыңмы дип ул эндәшмичә кала. Яни китеп бара һәм инде Хаҗар анабыз тагын сорый син бу Аллаһ Тәаләнең әмереме дип сорый. Ул әйтә әйе ди. Алайса Аллаһ Тәалә безне калдырмас ди. Яни бу теге сүзләрне әйтер өчен күпме иман кирәк, күпме Аллаһ Тәаләгә тәвәккәл кирәк. Әлбәттә бу безнең өчен шундый бер үрнәк булып тора. Динебездәге олы мисалларыбыз, олы үрнәкләребез булып тора. Һәм әлбәттә Хаҗар анабыз ул теге Аллаһ Тәаләгә безне ташламас дип тик утырмый, ул барыбер сәбәп кыла Сафа һәм Марва арасында су эзли башлый. Шулай бит инде. Һәм инде 7-нче тапкыр Марва тавында булганда ул инде су тавышын ишетә. Бу һәм бу Зәмзәм суы булып тора. Һәм нәтиҗәдә нәрсә? Бу Мәккә җирлеге. Бу бер шүл булган. Һәм менә бу пәйгамбәрләрнең җитди тәвәккәлеге аркасында менә бу Мәккә җирлеге хәзер нинди урынга әйләнде? Бөтен дөнья мусульманнары шул урынга хаҗ кылырга бара. Менә бу дөрестән дә пәйгамбәрбезнең, пәйгамбәрләребезнең җитди тәвәккәлеге аркасында. Гади генә тәвәккәллек булмаган аларны. Шул ук Аюб алейхиссалам булсын, Аюб алейхиссалам инде Аллаһ Тәаләгә бик каты сынаган. Яни пәйгамбәрләрнең иң тәвәккәл кылучылар, ул иң тәвәккәл кылучы кешеләр, иң сабыр итүче кешеләр. Һәм инде Аюб алейхиссалам аның балалары булган, сәламәтлеге булган, ләкин Аллаһ Тәаләгә буны шул сынау буларак Аюб алейхиссаламның бөтен балалары үлеп китә, сәламәтлеге юкка чыга. Һәм инде Аюб алейхиссалам күп еллар буе менә бу сынауны үтә. Ләкин зарланмый, сабырлык күрсәтеп, Аллаһ Тәаләдән разый була һәм үзенең рәхмәтен индереп, кире сәламәтлеген кайтара һәм инде балалары да моңарча бу сынауга хәтле булган балаларын да күбрәк була. Байлыгы да кайта. Шуңа күрә менә бу тәвәккәллек нәтиҗәсендә менә бу аятка кайтасым килә: "Вама яттакиллаһа яҗал лаһу махраҗа". Кемдә Аллаһ Тәаләдән куркып тәвәккәл кыла икән, Аллаһ Тәалә бөтен авырлыклардан чыгуларын күрсәтә. Монда инде китерәсем килә тәвәккәл кылучының фазилетләре, файдалары нинди? Беренчедән, тәвәккәл кылу Аллаһ Тәаләнең Аллаһ Тәаләгә иман китерүнең бер билгесе булып тора. Яни иманның, нәбу тәвәккәл кылу иманның бер билгесе булып тора. Чөнки Аллаһ Тәалә әйтә Коръан Кәримдә: "Стаъиду биллаһ ва аляллаһи фатәвәккәлу ин кунтум муъминин" ди Аллаһ Тәаләгә. Яни Аллаһка эшегезне тапшырыгыз, әгәр дә сез мөэминнәрдән булсагыз ди. Яни бу тәвәккәл кылу мөэминнең бер сыйфаты булып тора. Дөрестән дә. Икенчедән, икенче фазилет, икенче файда инде тәвәккәл кылучы кешенең йөрәгендә курку хисе юкка чыга. Курку хисе, борчылу хисе юкка чыга. Чөнки шундый ук тарихи вакыйганы искә аласың килә. Ухуд сугышыннан соң Әбу Суфиян, ул инде мөшрикләрнең гаскәр җитәкчесе була, Әбу Суфиян мусульманнарны куркыту өчен бер бәдәви арабны Мәдинә шәһәренә җибәрә дә, һәм әйтә: "Менә бу арабка инде син дә мусульманнарга бер ялгыш, ялган фикер җибәр ди. Яни без аларга олы бер зур гаскәр белән каршы гаскәр белән чыгарга җыенабыз" дип хәбәр тарат дип Мәдинә шәһәрендә дип бу арабны җибәрә. Һәм инде мусульманнар алар тәвәккәл кылганга күрә кафирләрдән, мөшрикләрдән курыкмый. Алар әйтә: "Хәсбун Аллаһи ва ни'мал вакил" дип шулай ук Ибраһим алейхиссалам дуасын әйтә. Яни Аллаһ Тәаләгә безгә ярдәмче буларак җитә һәм нинди яхшы ул ярдәмче Аллаһ Тәаләгә. Менә шулай итеп мусульманнар аларның курку хисе юкка чыга Аллаһ Тәаләгә тәвәккәллек нәтиҗәсендә. Өченчедән инде тәвәккәл кылучы кешене Аллаһ Тәаләгә ярата. Яни Аллаһ Тәаләгә тапшыручы ул Аллаһ Тәаләне яраткан бәндәләреннән була. Чөнки Аллаһ Тәаләгә әйтә Коръандә: "Стаъиду биллаһ فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين" ди Аллаһ Тәаләгә. Яни әгәр дә карар кылсаң, эшеңне Аллаһ Тәаләгә тапшыр. Дөреслектә Аллаһ эшләрен үзенә тапшыручыларны ярата дип, сөя дип әйтә Аллаһ Тәаләгә. Яни әгәр дә без Аллаһ Тәаләгә тапшырабыз икән, тәвәккәл кылабыз икән, Аллаһ Тәаләгә үзе безне сөя. Аллаһ Тәаләне яраткан бәндәләрне булабыз иншаллаһ. Дүртенче файданы инде тәвәккәл кылучы кешене Аллаһ Тәаләгә үзе зарардан саклый. Яни төрле нашарлыклардан саклый. Чөнки Пәйгамбәр сәлем әйткән, безгә бер дуа буларак өйрәтеп калдырган инде моны. Кемдә кем өеннән чыгып китсә һәм "Бисмиллаһи тәвәккәлту аляллаһ ва ла хаула ва ла куәтә илля биллаһ" дип әйтсә,
Аллаһ Тәала шул кешене зарардан саклаячак, туры юлга күндерер һәм инде шайтан аннан ерак булыр. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәала һәр кайсыбызга да дөрес тәвәккәл кылучы булып, балаларыбызны да шуңа өйрәтеп инде иманлы бәндәләр булып, Аллаһ Тәалагә гыйбадат булучылардан һәм инде эшләребезне һәм әлбәттә сәбәп кылып һәм инде нәтиҗәне шул сәбәптән түгел, ә инде Аллаһ Тәаладан өмет итәргә Аллаһ Тәала һәр кайсыбызга да насыйп әләсәйде, ә менә бу мәсьәләдә салкынлык күрсәтмәк, чөнки инде бу мәсьәлә безнең иманыбызның бер нигезе дә булып тора. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәала һәр кайсыбызга да шуны аңлап инде гамәлен дә кылырга насыйп итсәйде иншаллаһ.